Хәзерге вакытта шулай бит безнең шушы Рабигъул әүвәл аеның соңгы көннәре. Шуның өчен дә инде без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында әлбәттә сөйләшүләребезне бетермибез, туктатмыйбыз. Әмма шушы бүген сөйләшәсе сүзебез булыр аның соңгы көннәре турында, вафаты турында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белгәнебезчә безнең кебек кеше шулай бит адәм баласы. Һәм шуңа күрә ул да инде бу дөньядан китеп барды. Ягъни вафат булды. Кеше кебек дөньяга килде ул һәм кеше кебек китеп барды. Ни өчен дигәндә, бу бик мөһим әйбер. Менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның вафат булуы бик мөһим әйбер. Чөнки әйтик, мәсәлән, христиан динендә Гайса алейхиссәламне шулай бит ничектер барбер ул кеше пәйгамбәр булса да, аны икенче раныкка күтәрделәр. Аның дөньяга килүе дә гади булмады, дөньядан китүе дә гади түгел. Һәм димәк ул инде кешечә тумаган, кешечә вафат булмаган, димәк ул кеше түгел дигән шундый бер фикер тудырдылар христианнар. Һәм аны кем диделәр? Аллаһы Тәгаләнең улы диделәр. Аллаһы Тәгаләнең улы, ул беләсезме, ул теге Аллаһ Тәгалә кеше белән йоклаган дигән сүз түгел ул. Ягъни Гайса алейхиссәламдә Аллаһының җаны бар дигән сүз. Аллаһы Тәгалә бүленеп үзенең җанын, элешен Гайса алейхиссәламгә бирде дигән сүз. Аның мәгънәсе шундый. Ул теге йоклаган дигән сүз түгел, физик яктан шулай бит, аны булай турыдан-туры гына уйларга ярамый. Әмма алай да дөрес түгел. Мәсәлән, кайбер секталарда, шига фиркаләрендә Аллаһы Тәгаләнең нуры яки Аллаһ Тәгаләнең элеше Гали радиллаһу анһуга күчкән дигән фикер бар, Гайса алейхиссәламгә күчкән кебек. Менә шундый фикер ул, мөхтәрәм кардәшләр. Шуның өчен дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның кеше кебек дөньяга килүе ата һәм анадан, һәм шулай ук кеше кебек авырып җан бирүе, дәфенләнүе, ягъни җиргә кертүләүе ул бик мөһим безнең динебез өчен. Һәм гомумән бөтен диннәр өчен дә ул мөһим. Чөнки ул аның пәйгамбәр икәнен, кеше икәнен, Аллаһ Тәгаләнең кулы икәнен күрсәтә. Менә бу бик мөһим. Шуңа күрә безнең бу шаһадат сүзләрендә ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулуһу дибез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең кулы һәм илчесе дибез. Ягъни кулы дигән сүзне истибез, габд. Чөнки аңа бернинди илаһи, ягъни Аллаһ Тәгаләдән инде сыйфатлар хас түгел ул кеше. Шуңа күрә аның вафаты, мөхтәрәм кардәшләр, дини яктан, иман, акыйда ягыннан бу мөһим пункт. Бу бик мөһим пункт. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булгач, Умар радиллаһу анһуның башына шундый уй килә. Ул әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булмады, үлмәде ди. Ул ди Муса алейхиссәлам кебек Аллаһ Тәгалә янына китте ди. Һәм 40 көннән кире кайтады. Ягъни аларның да, ягъни сахабаларның да башларына шундый уй килә. Бәлки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булмагандыр, шулай бит. Мәсәлән, Гайса алейхиссәлам кебек бәлки күтәрелгәндер, Муса алейхиссәлам кебек каядыр киткәндер, шулай бит. Менә шундый уй килә аларның башларына. Шуңа күрә дә безнең менә бу темабыз, мөхтәрәм кардәшләр, акыйда ягыннан әлбәттә бик мөһим тема. Иң беренче чиратта Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, шулай бит, бисмиллаһир-рахманир-рахим, я аyyuhallazina amanu taqulloha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, иман китерүчеләр ди, Аллаһ Тәгаләгә хак тақва белән тақва булыгыз һәм мөселман булмаган килеш үлмәгез ди. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесенең бик мөһим мизгеле дөньяда, бик мөһим вакыты ул мөселман булып җан бирү. Иман белән китү бу дөньядан, иман белән җан бирү. Шуңа күрә дә кай вакытта кешенең рәхәтме, начармы яшәүе дә мөһим. Бай хәйрче булуы мөһим түгел. Сәламәт авыруы булуы мөһим түгел. Яшь карт булуы мөһим түгел. Мөһим дөньядан иман белән китү. Менә шушыны онытмаска кирәк бер вакытта да. Әгәр кеше иман белән киткән икән, калган бер әйбернең дә әһәмияте юк. Әз яшәгәнме, күп яшәгәнме, бай хәйрче булганмы, дөньяның рәхәтен күргәнме, күрмәгәнме. Менә кай вакытта без әти-әниләребезне сөйләгәндә, бер рәхәтен күрмәделәр инде дибез. Әмма иман белән китсә бу мөһим түгел.
иман белән киткән икән, ла илаһа иллаллаһ дип әйткән икән, менә шуның турында керсенергә кирәк, әгәр дә ул моны әйтә алмаса. Әгәр иман белән китмәсә, дин әһле, намаз әһле булып китмәсә, шуңа керсенергә кирәк. Шуңа борчылырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу иң мөһиме. Без бу дөньяга бик күп игътибар итәбез. Тормышның сыйфатына, ризыкның сыйфатына, киемнең сыйфатына, әмма безнең өчен иң беренче ул үлемнең сыйфаты булырга тиеш. Дөрес итеп бу дөньядан китәргә үлемнең сыйфаты һәм һәр мизгелдә дә без моның турында кайгыртырга тиеш. Инде Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында әйтә: "Кул иннама ана башарун мислукум юха иляйя." Әйтти, мин сезнең кебек кеше ди. Юха иляйя, миңа ди вахи килә ди. Әйт, мин шундый ук кеше, миңа вахи килә. Ягъни мин сезнең кебек кеше, ашыйм, эчәм, авырыйм, ләкин минем аермам нәрсәдә? Аллаһ Тәгаләдән миңа хәбәр килә. Вахи килә. Менә аермасы нәрсәдә пәйгамбәрләрнең? Аларның Аллаһы Тәгалә белән турыдан-туры элемтә бар. Безнең андый элемтә юк. Безнең элемтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аркылы. Ул булмаганда галимнәр, гыйлем, Коръән аркылы. Менә безнең элемтә шундый. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең турыдан-туры элемтә. Ни өчен? Бу элемтә булмаса, мәгълүмат дөрес килмәскә мөмкин, хаталы булырга мөмкин. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килеп кемдер өйрәтсә аны, әйтик, атеистлар шулай ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм йөргән ниндидер бер христиан галименә, монахына, кайберәүләр әйтә, христиан тимерчесенә йөргән, аннан өйрәнгән ди. Бу хата булыр иде бу очракта. Кеше хаталана шулай бит. Аллаһы Тәгаләдән турыдан-туры мәгълүмат булмыйча, динне дөрес итеп өйрәнеп булмый. Ничек өйрәнәсең син аны? Каяндыр табып, үзең уйлап чыгарып өйрәнеп булмый. Шуңа күрә дә бу вахи дип атала. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә: "Аннама илаһукум илаһу вахид." Сезнең Аллаһыгыз бер ди. "Фаман кана ярҗу лиқа'a раббиһи фальягъмал гамалан салихан." Һәм кемдә кем Аллаһ Тәгалә белән очрашырга теләсә, изге гамәл кылсын, "Ва ла юшрик би'ибадати раббиһи ахада." Аллаһ Тәгаләгә ширик китермәс. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шулай бит менә монда ук инде Коръәндә Аллаһы Тәгалә мөселманнарны әзерли Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вафатына. Мин шундый ук кеше ди. Ягъни кеше булгач, димәк, кешегә хас бөтен әйберләр дә анда бар. Шул исәптән әйткәнебезчә, ашау, эчү, авыру да һәм димәк, вафат булу да булырга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең соңгы көннәрендә чыннан да авырый башлый. Якынча бер атна авырый ул, авырый башлый, аның күтәрелә температурасы, бизгәк тота, лихорадка. Каты температурасы була аның бик каты, хәле китә, басып тора алмый, аны күтәреп кенә йөртәләр, юындырган вакытта да күтәреп кенә юындыралар, ягъни хәле булмый бердә. Һәм аның янына Абдуллаһ ибн Мәсгуд радиллаһу анһу килә. Килә дә аны тотып карый да: "И Расулаллаһ, син бик кайнар" ди. Ягъни ул аның гади кешегә караганда кайнаррак икәнен сизә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әҗәл, әйе ди. Инни угаку кама югаку раҗулани минкум." Мин ди, сезгә ике кеше кебек азапланам ди. Минем авыруым сезнең ике кешенеке ничек булса, шуның кадәр катырак ди минем ди. Бер кеше авыруын ул икеләтә күтәрә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, монда Абдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә: "Культу залика анна лака аҗрайн." Бу ди сиңа ике тапкыр әҗр булганга күрәме ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Әйе" ди. Менә хәзер моннан үзебезгә бер дәрес алыйк. Әгәр дә син яхшы кеше икән, диндә, намазда, тақва, бәлки әле бер әүлияләрнең берсе булсаң, шулай бит. Рәхәт яшим дип уйлама. Рәхәт яшим дип уйлама. Син савап аласың килсә, калганнарга караганда ике тапкыр күбрәк, синең бөтен әйберең дә ике тапкыр күбрәк була. Шатлыгың, куанычың да, авыруың да синең ике тапкыр күбрәк була. Шуңа күрә теге бик рәхәтләнеп, теге мин әүлия дип хыялланып йөрергә ул әзер булсагыз гына. Шулай бит. Моңа әзер булсагыз гына. Чөнки күп кеше моңа әзер түгел. Кайчагында менә мин хәзер теге мин әйтмим инде теге әүлия дип, шулай бит инде. Кайчагында бер нәрсә эшли башласам, миңа теге авыр бирелә. Гади шурупны да беге бетереп ике тапкыр тыгырга туры килә, шулай бит. Гади шурупны бер нәрсә сүтә башласаң, кисеп алырга кирәк, сүтелми ул. Шуңа күрә мин инде Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәм бу вакытта, уйлап куям, "Я Рабби, син миңа нәрсәгә бирәсең инде менә бу?" Әйтәм, "Нормаль кешечә генә була бит инде."
Мәйтәм кешечә генә менә кеше 5 минутта эшли бу эшне мәйтәм. Мин көне буе моңа ятам бер моның белән. Мин аны бит нормаль гына була бит. Качакта шулай торып теге. Менә аннан соң шушындый хәдисләрдән соң аңлыйсың инде. Аллаһ Тәгалә сиңа савап бирергә тели. Дөнья сиңа ничек авыррак булса, син күбрәк азапланган саен син савабын күбрәк аласың. Шуңа күрә кемдер эшли башлагач бармагына сукса, аягын киссә, шулай бит инде телен тешләсә, әлхәмдүлиллә дип әйтегез. Димәк, савап күбрәк була икән. Әнә әзрәк кенә тынычлык бирә шулай дигәч, шулай бит инде. Әзрәк күңелгә җылы керә шулай дигәч. Аты азапланасың диген. Бу ачу чыгып бетә шулай бит. Шуңа күрә дә шулай менә моны күргәннән соң без инде безгә бер дәрес булып тора бу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шуңа күрә 2 тапкыр күбрәк азапланган, аңа 2 тапкыр савап күбрәк булган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушындый вакытында да ул дәрес бирә, ул әйтә: "Әгәр дә мөселман кешесенең дә берәр ни зыян килсә дә, хәтта инә генә кадалса да, яки аннан да зуррак берәр нәрсә булса да, аның гынахлары кичерелә ди, агачтан яфрак кыелган кебек ди." Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөселман кешесенә килгән һәрбер авыру, һәрбер авырту, һәрбер ниндидер мәшәкать аның гынахларын бетерүгә сәбәпче була ди. Шуңа күрә бер караганда проблемалар килсә, без куанырга тиеш. Куанырга тиеш, чөнки безнең гынахларыбыз бетә. Без үлү белән ул проблемалар безгә инде кагылмый. Әмма гынахлар кала. Шуңа күрә шушы проблемалар гынахларны бетерсә, ул хәерлерәк. Мәсәлән, синең берәр җирең сызлый икән, гомер буе үлгәч бетә ул, сызламый бүтән. Әлхәмдүлиллә, шулай бит. Әмма гынахларыңны алып китә ул синең шушы сызлау. Шуңа күрә дә кайсын сайлар идең? Сызламыйча, авыртмыйча гына мәшәкатьсез гынахлы килеш үлүнеме? Әллә мәшәкать белән сызланып, авыртып, гынахсыз китүнеме? Кайсын сайлар идең? Менә шунысын мөселман кешесе буларак үзеңә моңа җавап бирергә тиеш. Әлбәттә, без татарлар әйтәбез инде, нормальный яшәргә дә, нормальный үләргә гынахсыз дибез инде, шулай бит. Алай булмый ул, мөхтәрәм кардәшләр, теге рыбку съесть әйтмим инде, шулай бит. Алай булмый ул. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә бу дөньяны барбер кимчелекле иткән. Бер җирдән алынса, икенче җиргә өстәле. Ул бер вакытта да каядыр өстәр өчен аны каяндыр алырга кирәк. Дөньяның кануны шундый, законы шундый. Закон физики. Каядыр өстәр өчен каяндыр алырга кирәк. Шуның өчен дә менә бу мөхтәрәм кардәшләр безгә бер дәрес булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай итеп азаплана, авырый. Һәм әлбәттә инде бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның вафатына билге була. Әмма сахабалар әлбәттә буңа ышанасылары килми, ул терелер дип шулай бит әйтәләр. Икенче бер Коръәни Кәрим аятләрендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма җагальна ли башарин мин qablika al-khuld." Сиңа кадәр бер кемгә дә без мәңгелек бирмәдек ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, ягъни мәңгелек тормыш бер кемгә булмады сиңа кадәр ди. Димәк, сиңа да мәңгелек тормыш булмаячак. Менә шуны онытмаска кирәк шулай бит. Фа иммитта фахумул халидун. Син нәрсә уйлыйсың ди? Син үлеп алар калырлар дип уйлыйсыңмы ди? Ягъни син вафат булып алар калырлар дисеңме ди? Юк ди. Бер кем калмый, мөхтәрәм кардәшләр. Бер кем дә бу дөньяда мәңгелеккә килмәгән, менә шушыны аңларга кирәк. Шушы менә бу аят шулай ук безгә бер дәрес ул. Кеше үзенең үләчәген белсә, бөтенләй икенче төрле тарый да үзен, шулай бит. Кай вакытта кешегә әйтәләр мәсәлән, нәрсәгә әйбер җыясың, мәңге яшим дип беләсеңме? Ник гынах кыласың, мәңге яшим дип беләсеңме? Чөнки гынахны күбрәк кылган саен аны бит төзәтергә кирәк күбрәк. Аның өчен гомер җитмәскә мөмкин. Менә бу мәңге яшим дип беләсеңме? Миңа бу сүзнең мәгънәсен энекәш ачты. Энекәш. Шунда бер кеше, олы кеше инде ул, шулай ничектер вак-төяккә бәйләнеп йөри, булай тегеләй кешеләргә сүзгә килә инде, ну вак-төяк инде. Яше дә бар инде аның. Ул миңа әйтеп куйды. Нәрсәгә кирәк инде ул айтып тарткалашып йөрергә? Мәңгегә килмәгән бит инде без ди. Мин инде теге диндә иманлы дип саныйм бит инде үземне. Ул инде намаз укымый, әмма әлхәмдүлилләh мөселман инде, әмма намазларын калдыра. Ләкин аның бу сүзе миңа ачыш булды чыннан да. Кеше шулай кылана, мәңгегә килгән кебек. Бу дөньяга. Мәңгегә килгән кебек кылана. Алдында гомерендә запас бар кебек. Зәтеп өлгерәм, монсын өлгерәм, байлыкны җыя, шулай бит инде. Аның 15 йорты бар хәзер. Ул йортны сала шулай юганда, мәңгегә килгән кебек сала йортны. Хәзер йортлар
карасагыз ничек салган шулай бит инде. Киләләр салалар. Менә бу фундаментның 200 ел торачак, бу йортның 300 ел торачак. Менә бу әйбер сиңа 100 ел хезмәт итәчәк. Сиңа хәзер 55 яшь, сиңа калган 10 елдыр. Шулай бит. Сиңа калгандыр 20 ел бәлки. Ә сиңа кирәк фундамент 200 еллык. Менә бу кешенең мөнәсәбәте. Менә хәзер теге Дәвати үлеп китте, Дәватине бик оста иде, теге эш кораллары бар иде аның. Ул вафат булды. Ул вафат булгач, аның эш коралларын карыйм. Хәзер, мәтәм, кулланырга нәрсә бар икән монда? Чалгысы шалтырый башлаган, кипкән. Чөкеш сабын тоткан идем, чөкеш башыннан төште. Теге этергесен алган идем, сабы аның да биткән. Агачтан бит бөтен әйберләр шулай бит. Ягъни элекеге вакытта кеше мәңгелек турында уйламаган. Менә ул аңа хәзер хезмәт итә, куллана, әлхәмдүлилләh ди ул. Шуңа риза булып, канагать булып яши ул. Кешенең тормышы җиңелрәк булган. Безгә хәзер мәңгелек кирәк. Мәңгелек кирәк булгач, акча күп кирәк мәңгелеккә. Мәңгелеккә акча күп кирәк. Шул ук йортка да, шул ук фундаментка да, шул ук бөтенесенә, чөнки мәңгелек әйбер ул кыйбаттыра. Әлбәттә, инде синең үзеңнән соң балаларыңа инде калдырасың килә инде, алар хезмәт түкмәсеннәр, тегеләй булай дисең инде, алар хезмәт түкмәсә нишләргә тиеш соң алар алайса? Әгәр алар хезмәттә түкмәсә нишләрләр соң алайса? Чөнки без беләбез. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әгәр кешегә ди эш булмаса ди, ул бузылачак ди. Ул гынах кылачак, ул бузылачак ди, әгәр эш булмаса кешегә. Син балаларыңа эш булмаса, алар җиңел үсә, алар нишли? Гадәттә андый бала тәрбиячез була. Эш юк аңа, шулай бит. Ул рәхәтләнеп, күңел ачып кына үсә. Гадәттә андый бала тәрбиячез була. Шуңа күрә дә күп кенә байларның балалары тәрбиячез. Аларга җиңел тормыш оештыралар, алар бер нәрсә эшләгәннәр юк. Бөтенесе хезмәтче эшли, ярдәмче эшли, туда бөтенесендә. Бакчага чыгып, бакча утаганнар юк аларның шулай бит. Шуңа күрә гадәттә алар бызылалар улындан андый балалар. Шуның өчен дә менә шундый ягы да бар аны мөхтәрәм кардәшләр. Монда да безгә бер дәрес булып тора. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма Мухаммадун илля расулун кад халат мин qablika русул. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям ди, ул ди Аллаһның илчесе генә ди. Ягъни кеше илчесе. Аңа кадәр булган илчеләр кебек ди. Фа иммата qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi fala yadur Аллаһ шәй'a. Әгәр дә ул үтерелсә ди, аны үтерсәләр, пәйгамбәрләрне үтерергә дә мөмкиннәр икән. Әгәр дә ул үлеп китсә үзе ди, сез диннән чыгарсызмы ди? Әгәр диннән чыксагыз, Аллаһ Тәгаләгә бу бер нинди зыян китермәячәк ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шөкр кылучыларга аҗрын бирер. Ва саяҗзиллаһу шакирин. Ни өчен алай? Чөнки күп кенә чын диндә, хак диндә пәйгамбәр вафат булгач, кешеләр диннән чыкмыйлар. Секталарда, гадәттә секталарда аларның пәйгамбәре үлгәч, пәйгамбәр ди без инде хоштырнаклар өчендә, чын пәйгамбәр түгел ул, пәйгамбәрләре үлгәч, секта бетә. Секта бетә. Менә Фәзил Рахманчылар бар иде, Ербышкада. Бу үзен пәйгамбәр дип атыйдыр. Ул вафат булгач, алар таралдылар. Күп кенә шушындай секталарда аның үлеме белән ул кешеләр тарала, чөнки ул пәйгамбәр хакыйкый түгел. Аның фигурасы тирәсендә кешеләр оешалар, Аллаһы Тәгалә тирәсендә түгел, аның фигурасы тирәсендә. Аның харизмасы белән алар яшиләр, йөриләр, дин дип белеп, әмма аның вафаты белән дин бетә. Вьетнамда бер карчык бар. Аның үз дине, ул бер генә кеше шушы диндә. Ул үзләренең президентларына табына, элекеге үлгән. Мин ди үзем генә калдым инде ди. Бүтән кешеләр юк ди. Иконасын куйган инде, фотографиясын, мин ди шушы бетте, шулай бит. Бу дин бетәчә, монда диннәр бетә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям вафат булганнан соң диннән чыгучылар булды шулай дип уйлап. Ягъни ул хәзер юк. Димәк, шәхес булмагач диндә юк дип күп кешеләр мөртәд булдылар, диннән чыктылар. Әмма хакыйкый мөселманнар калды һәм алар барыбер ислам динен алып, көчәйтеп, шулай бит теге кешеләрне дә кайтара алдылар. Шуңа күрә ислам дине бүгенге көнгә кадәр үзгәрешсез 1000 ел инде хәзер яшәп килә. Чөнки монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям
Ул кеше иде, пәйгамбәр иде. Һәм ул Алла сүзен китерде, ул үз сүзен китермәде. Һәм үз тирәсендә культ ясамады. Ул кешеләрне хакыйкый тормышка туры юлга өйрәтте. Ягъни ул киткәннән соң да кешеләр автоном рәвештә шушы динне дәвам итә алдылар. Менә аның максаты нәрсәдә иде? Ва саяҗзиллаху шакирин. Безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне зурлавыбыз хәзерге вакытта без шөкр кылуыбыз. Без шөкр кылабыз. Аның эшләгән хезмәтенә, эшенә. Аңа без рәхмәтле. Менә шуңа күрә мөхтәрәм карашлар, бу дин, акыйда ягыннан, иман ягыннан бик мөһим әйбер. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белгәнебезчә шулай бит инде. Шулай итеп, вафат булып китте авырганнан соң. Җан бирде. Һәм инде дүшәмбе көнне ул булды бу хәл. Дүшәмбе көнне ул дөньяга килде һәм дүшәмбе көнне ул дөньядан китеп тә барды. Әлбәттә, мөселманнар бик кайгырдылар. Әмма хакыйкый мөселманнар шулай бит үзләрен кулга алып, динне югалтмыйча, без шушы көннәргә кадәр безгә алып китерә алдылар. Менә шушы әйберне мөхтәрәм карашлар безгә аңларга кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вафаты ул динебезнең бер мөһим бер өлеше булып тора. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. Аъуду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о кончине посланника Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям. Когда мы говорим о смерти, то есть смерть, это звучит как-то грубо. Поэтому даже в татарском языке говорят, да, там улеме. А лучше, конечно, сказать вафаты. Вафат. Вафат был, это арабское слово. Туфия. Говорим о кончине посланника Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям. Потому что он был человеком, он родился как человек, и он скончался как человек. Ушел из жизни как человек. То есть он родился в муках, и он ушел в муках. Как человек. То есть как обычный человек. Это очень важный момент со стороны акиды, вероубеждения. Потому что некоторые религии приписывают своим пророкам божественные качества. Необычное рождение или бессмертие потом. Или же там какую-то удивительную смерть или даже бессмертие. У нас к пророкам другое отношение. То есть для нас они прежде всего, естественно, люди. То есть люди. И Аллах Тааля также и говорил, что они люди. И этот момент, он вызывал вопросы даже у последователей. Например, когда пророки приходили и говорили, что они пророки, люди говорили, мы ждем ангелов, мы не ждем людей. Нам не нужны люди, зачем? Вы кушаете, умираете, там, да, в туалет ходите, на рынок ходите. Какие вы пророки? Мы хотим ангелов. Но Аллах Субханаху ва Тааля посылал людей. Потому что брать пример с людей проще, чем с ангелов. Если бы приходили ангелы, люди бы сказали, это же ангелы, мы никогда не сможем быть на них похожи. И все. Но так как пророками были люди, то мы можем им подражать. То есть брать с них пример. Что они выполняли по поклонениям, значит, это тоже мы сможем сделать. Иногда, очень часто, когда вот, например, я рассказываю там на телевидении или там даю интервью в газеты, в журналы, очень часто журналисты, когда уже в конце уходят, говорят, ну, хазрят, это, конечно, все, что вы говорите, это все правильно, но так жить нельзя. То есть эта жизнь диктует свои правила, так жить невозможно. Они говорят чаще всего. Там говоришь, например, женщине рассказываешь, там вот платок одеть надо туда-сюда, потом она все слушает, хорошо, все записывает, да, все правильно, в конце говорит, ну это же невозможно в нашем обществе. Там 5 раз намаз читать, ну это невозможно же, мы же работаем. Детей воспитывать надо, там туда-сюда. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, воспитывал детей. Он также, у него было много жен, домашнее хозяйство у него было. Помимо этого он еще был главой государства, главой общины, имамом мечети. И, естественно, он был еще и пророком, посланником. Он был полководцем. И как он все это успевал? Ведь для него те же 24 часа, что и для нас. Законы физики действуют так же. Для него это те же 24 часа, как и для нас. То есть нет такого, что он там, например, женился, и у него через месяц родился ребенок. Это у нас только так может быть. Да? Что мы женимся, и у нас через месяц рождается ребенок. Это у нас только так может быть. У них те же законы. Через 9 месяцев рождаются, растут дети также. То есть не так, чтобы они одну ложку дали, и ребенок сразу годовалым становится, да? Это в сказках только.
Ел усесен аюсесен кенусе. Это только в сказках такое происходит. Поэтому, когда пророки люди, то мы понимаем, что возможно жить так, как они сказали. Мы говорим, вот же он же жил, вот же последователи жили. Поэтому это очень важный момент, что они именно люди, так как мы можем им подражать и следовать то, чему они говорят. Дорогие друзья, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, не сказать, что он жил очень легко. У него были сложности в любом случае. А пророки, у них были сложности гораздо больше, чем у обычных людей. Когда, например, сахабы жаловались на голод и показывали, что они привязали камень к животу от голода, он показывал, что у него 2 камня привязанных. То есть он чувствовал в 2 раза больше голода. Чаще всего так бывает. То есть хорошие люди, какие-то пророки, праведные, какие-то аулия, они страдают больше. Но у них и саваб за это больше. У них саваб за это больше. И вот посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, даже травили. Даже отравили. После завоевания Хайбара, иудейского населенного пункта, ему принесли жареную баранину. Он ее попробовал и сказал, вы положили туда яд? Женщина, которая это принесла, сказала, да. Зачем? Говорит, если, говорит, ты пророк, с тобой ничего не будет. Если ты не пророк, то мы избавимся от тебя. Она хотела проверить. По некоторым данным, эту женщину казнили, а по некоторым данным не казнили. Почему? Потому что вместе с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, был один сподвижник, который тоже попробовал кусочек и умер сразу. Настолько много яда там было, он умер сразу. И поэтому расходятся во мнениях, потому как это убийство, то есть эта женщина отравила человека, поэтому в некоторых данных говорят, что ее казнили за это как бы. А то, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сам как бы остался невредим, конечно, за это она наказание не получила его. Вот. Но, тем не менее, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, заболел, он сказал, что вот этот яд оборвал какой-то жизненный сосуд в его теле. То есть он подействовал. В тот момент он не подействовал, и вот сейчас он подействовал. Поэтому есть такие люди, которые любят теории заговоров, говорят, что пророка, саллаллаху алейхи вассалям, отравили. Евреи, они говорят, и Абу Бакра отравили евреи, тоже есть такая версия. А на самом деле пророк, саллаллаху алейхи вассалям, умер не от этого яда, пришло его время. И вот когда приходит время, в организме запускается механизм самоуничтожения, который человек в этой жизни обрел. Это для нас опять-таки урок. Человек умирает не от этих причин, а потому что пришло время человека умирать. Вот это мы должны в себе уяснить. Понимаете? Например, один медик, патологоанатом, вскрыл одного дедушку, ему было за 90 лет, вскрыл и посмотрел. Здесь, говорит, ни одного живого органа. Он должен был умереть как минимум 20 лет назад, он говорит. То есть там нечему функционировать. Это как АвтоВАЗ. То есть заводится ездить, но когда ты смотришь, он не должен работать. То есть по логике он не должен работать. Но он работает. То есть это чудо. А здесь то же самое, как бы он вскрыл человека, он говорит, нет, говорит, он не должен жить. Жизнь от Аллаха. Жизнь от Аллаха. Поэтому здесь это просто причины. И вот люди тоже так же умирают. Когда приходит время, вот здесь старики, которые не умирают. Живут и живут, живут и живут. Есть, да? И вдруг они что-то ломают. Обычно кость, тазобедренный сустав. Ноги обычно ломают они. Либо руку ломают. И потом это у них не заживает долго. Они ходят, потихоньку ложатся в постель и таким образом уходят из жизни. То есть это причина лишь. И вот у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, этот яд тоже как бы заработал. Чтобы уйти из жизни, нужна причина. И вот тоже как бы это заработал. Но на самом деле умер он не от яда, потому что если Аллах захочет, ничто не навредит человеку. Вот это мы должны понимать. Когда у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, усилилась болезнь,
он попросил разрешения у своих жен, чтобы остаться у своей жены Аиша, радийаллаху анха. Потому что, когда он еще заболел, только его переносили из одной комнаты в другую комнату, то есть к женам. Потому что, когда он терял сознание, очнулся, он говорил: у кого я должен быть сегодня? То есть он переживал. Очередность надо составлять же, правильно? Это для нас, например, не составляет труда там жить с молодой там месяц, а к старой жене заехать на один день. Для нас это не составляет труда. Мы считаем, что так и надо. Что эти старухи надо еще, да? А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он справедливо относился к своим женам. Поэтому если очередь сегодня у какой-то жены, он должен быть там. Если он здоровый там, значит он больной тоже должен быть там. И он поэтому переживал. Он говорил: у кого я должен быть сегодня? И тогда, когда видели, что он очень переживает по этому поводу уже, естественно, все жены согласились, дали разрешение, чтобы он остался у Аиши, радийаллаху анха, чтобы он уже не перемещался. Это для него было сложно. Чтобы как-то облегчить его состояние, его мыли. То есть омывали водой, чтобы сбить температуру. У него была очень сильная лихорадка, высокая температура. Приносили воду из 7 разных источников, принесли воду, смешали и облили этой водой. Теперь вы понимаете, откуда пошло? Когда вот, например, приносят еду там или что-то, шкырыга, почитать, да? Приносят 7 разных там видов еды или воды. Это пошло вот отсюда. Потому что вначале я не понимал. Люди, которые вообще не знакомы с исламом, с намазом, там, с основой ислама, приносят разную еду, 7 видов. Я говорю: почему же они принесли 7 видов? Я поначалу не понимал. Зачем это так? Это еще испокон в поколении так шло, они это запомнили. То есть это вот отсюда пошло, когда 7 видов разных берут, то есть чтобы и помогло при болезни. Также во время болезни посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, намазом руководил Абу Бакр, радийаллаху анху. Был даже случай, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, чуть-чуть стало ему легче, он открыл занавес, который был ширму своего дома, когда его дом, то есть он был пристроен к мечети. Когда он открывал занавес, там было видно, что люди намаз читают. Он был там. И он видел, как люди читают намаз, еще во время намаза. Абу Бакр, радийаллаху анху, тоже это заметил. Он шагнул назад. Он думал, что сейчас пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, выйдет к намазу. А он кивнул, что продолжайте, что он не выйдет. То есть он уже так сильно болел, находясь рядом с мечетью, он не мог даже присутствовать на намазе, стоять на намазе. То есть это была очень сильная болезнь. Также, дорогие друзья, есть такой хадис от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, где говорится, что пророков не лишают жизни, то есть не забирают душу, пока им не будет показано их место в раю. И потом их приветствуют и дают выбор. Пророкам показывают место в раю, приветствуют и говорят: что ты выбираешь? Вот эту жизнь или вот это место свое в раю? Может быть, к счастью, к сожалению, может быть, да, нам не предоставляет такой выбор. Почему к сожалению говорю? Потому что если бы мы видели свое место в раю, мы бы здесь ни секунды жить не хотели бы. В этом мире. Мы бы покончили с собой. Сразу же. Все. К скале бы все подошли бы сразу, и массовое самоубийство у мусульман. Все в рай попали. Может быть, так было бы на самом деле. Потому что о рае мы только слышали. Но мы бы забросили эту нашу жизнь. Поэтому говорю, может быть, к сожалению. И когда у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, усилилась болезнь, и уже пришло время уходить из жизни, он лежал на коленях Аиша, радийаллаху анха, она до последнего была с ним. Он потерял сознание, приходил в себя, и когда он пришел в себя, он посмотрел в потолок и сказал: Аллахумма фир рафикиль а'ля. Он сказал:
То есть, о Аллах, к своему наивысшему другу, так скажем, да, приятелю, так скажем, он сказал. То есть, и Айша, ради Аллаху анха, сказала, я, говорит, понял, что ему в этот момент дали выбор. Остаться здесь или уйти. И он выбрал уйти. Он выбрал Аллаха. Пророк ﷺ сказал, я ухожу к Аллаху. Вы не думайте, что пророк ﷺ такой жестокий, оставил всех и умер. Здесь момент другой. Вот это вот предлагают остаться в этом мире. На самом деле это из уважения. Кто может отказать ангелу смерти? Это из уважения ангел смерти пришел и сказал, я хочу забрать твою жизнь, что ты выбираешь. Праведный человек, он не будет возражать. Он скажет, конечно, раз ты пришел, то есть я ухожу. Праведный человек. Иногда вот время 12 часов, да, ночи. Хороший хозяин говорит, оставайтесь, оставайтесь. Да, ведь так говорит. Он же не говорит, давай, все, уже 12, уходите. Хороший гость говорит, нам надо уйти. Понимаете? То есть это вот так. Поэтому, когда предоставляет выбор пророкам, они, естественно, выбирают смерть. Только один пророк выбрал жизнь. Кто это? Муса, алейхиссалям, который избил ангела смерти. Пришел забирать его душу, но это тоже мудрость. Это не потому, что он был такой, любил жизнь. Это мудрость, показать нам вот эту историю. Ну, естественно, потом ангел смерти все равно забрал его жизнь после урока. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, также читал аят Бисмиллахи рахмани рахим. Магаллатина ан'ама Аллаху алейхи минан набийина ва сиддикина ва шухада ва салихина хасуна улайка рафик. То есть аят переводится как Аллах облагоденствовал из пророков, из праведных, из шахидов и так далее, и так далее. То есть этих хороших людей. Вот эти люди, говорят, это хорошая компания, хорошие друзья. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, знал, что все эти вот пророки, шахиды и так далее, они уже там. Если ты хочешь к этой компании, если ты хочешь к хорошим людям, ты должен уходить из жизни без сожаления. Ты, наоборот, идешь к лучшим друзьям. Да, ты оставляешь здесь детей, жен, друзей каких-то, но лучшие люди уже там. Здесь остаются неплохие, конечно, но хуже, чем там. Все равно, если выбор есть, с кем ты дружил? С сахабами? Или вот с нынешними твоими друзьями? Если выбор был бы, конечно, с обоими лучше, но, естественно, ты выбираешь тех людей. Вот поэтому таким образом из жизни уходить тоже легче. Также, когда у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, было плохо, рядом с ним был сосуд, вода, он окунал туда руку, протирал себе лицо, лоб и говорил «Ля иляха илляллах, инна лиль маути сакарат». «Ля иляха илляллах, инна лиль маути сакарат». «Инна лиль маути сакарат» — это значит, что у смерти есть агония, что смерть мучительна. Так просто человек там, как в сказках, не умирает. Да? Лег, чистый такой, с улыбкой, там везде цветы поют там и так далее. Такого не бывает. Это сказка опять-таки. Когда человек умирает, он чувствует боль и агонию. И Фатима, ради Аллаху анха, очень сильно переживала, когда отец болел, плакала, сидела, жалела его. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал «Лейса аля абика карбун ба'даль яуми». Не переживай, говорит, после этого дня твой отец уже никогда не будет болеть. Или же его не коснется проблема. Потому что уход из жизни праведного человека – это для него отдых. Вот мы должны понимать, что смерть – это не страдание, это не боль, это куда ты переходишь, и там уже начинаешь там мучиться. Если ты правильно прожил, там это отдых. Там ты отдохнешь. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: Аллах Тааля, говорит, выбрал меня, чтобы я стал его халилем, то есть близким, да? Так как Аллах Тааля, говорит, выбрал Ибрахима халилем, его другом, да? И если бы, говорит, я мог выбрать себя тоже товарища, друга, я бы, говорит, выбрал Абу Бакра. Это косвенно указывает на то, что пророк после себя, саллаллаху алейхи ва саллям, оставил бы Абу Бакра, если бы он мог оставить пророка там, например, да? И поэтому люди относительно кандидатуры пророка Абу Бакра, ради Аллаху анху, были согласны. То есть там каких-то разногласий не было.
Также пророк ﷺ сказал, те люди, которые жили до вас, они, говорит, выбрали могилу своих пророков или же хороших людей каких-то, да, праведных, они, говорит, выбрали их места, сделали мечетью, их могилы. Не делайте, говорит, и мою могилу мечетью. Что это означает? Например, саляфиты говорят, даже и были такие мысли, что надо вынести посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, из мечети. Потому что он сказал, не делайте мечетью мою могилу. Дело, дорогие друзья, в отношении. Если ты пришел, то есть поклониться могиле, да, это мечеть. Но если ты пришел в мечеть, а там могила, это не проблема. Это не проблема. Ты не поклоняешься могиле. Просто так получилось, что там могила. Тем более, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, похоронили, это был дом, это не было мечетью. Потом уже, когда расширилось это все, оказалось внутри мечети как бы. Да и сейчас там проблем нет, то есть это отдельный уголок, где пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, покоится, это отдельный уголок. Там, мне кажется, ни один мусульманин туда не приходит поклоняться пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Естественно, мы приходим в мечеть поклоняться Аллаху, за имамом намаз читаем и все такое. А так получилось. Но это даже хорошо на самом деле, что он там лежит. Потому что ты убиваешь двух зайцев одним выстрелом. Тебе не надо отдельно куда-то потом идти на кладбище, чтобы посетить могилу посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Во всем этом есть мудрость. Мы, мусульмане, естественно, не поклоняемся мертвым, но мы их уважаем, ходим на могилы, читаем Коран, делаем дуа. Это все это не запрещается. Это не запрещается. Это делали до нас сотни лет. То есть это когда люди говорят, вот это нельзя, то нельзя. То есть нельзя поклоняться, именно думать, что он, этот человек, приносит тебе пользу или вред. Вот это поклонение. Это гайбадат называется, это ширк. А ширк он где? Он в вере, в отношении. Вот что главное. Вот что самое главное в этом моменте. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, скончался в понедельник. Когда он скончался, люди были растеряны. Умар, рады Аллаху анху, был не в себе. Он взял меч и сказал, кто скажет, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, умер, я отрублю ему голову. Он говорит, он ушел к Аллаху, как Муса, алейхиссалям, и он вернется. И Абу Бакр, рады Аллаху анху, в это время был не здесь, он был дома, на окраине. Он быстро приехал, прискакал, зашел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, поприветствовал его, сказал, что он был чистым при жизни и чистый после смерти. Потом вышел к людям и сказал, если вы поклонялись Мухаммаду, то он мертв. Если вы поклонялись Аллаху, то он живой и вечно живой. И прочитал аяты Корана. После этого, говорит, Умар, рады Аллаху, говорит, я сел, и после этого, говорит, как будто я эти аяты слышал впервые в жизни, говорит. Хотя этим аятам сколько лет уже. И он осознал, что произошло. И поэтому Абу Бакр, рады Аллаху анху, в этот трудный момент взял ситуацию в руки, не дал панике распространиться. За один день выбрали халифа. Правда, это тоже прошло с некоторыми проволочками, потому что, чтобы не допустить смуту и чтобы не лезли разные кандидаты, Умар, рады Аллаху анху, схватился за руку Абу Бакра, рады Аллаху анху, и сказал, я присягаю, говорит, Абу Бакру. После этих слов люди сразу же начали присягать Абу Бакру верности как халифу. Потом Умар, рады Аллаху, сказал, если бы, говорит, сейчас случилась бы такая ситуация, я бы, говорит, так не сделал. То есть, по сути, говорит, я не оставил выбора людям. Но и не надо было. Он был достойным кандидатом Абу Бакр. Там нужно было сделать так в тот момент. Этим занимались буквально день до вторника. Вторник его помыли. Мыли его ближайшие родственники. Его помыли. Среди них был Али, рады Аллаху анху. Потом начали прощаться. Прощались еще один день. Комната была маленькая, заходили мужчины, потом отдельно читали джаназа намаз, не за группой, не вместе. Потом в конце приходили женщины, и вот так это заняло буквально еще один день. И потом уже похоронили в среду посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Похоронили там же, потому что тоже были разговоры, где его хоронить. И вспомнили хадис, где пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, пророков хоронят там, где они умирают.
Поэтому сектантских пророков один раз, да, был случай, похоронили в туалете. Он умер в туалете, его там похоронили. То есть кто себя пророками объявлял, его там похоронили, и он там остался. Вот таким образом, дорогие друзья, такой момент. И опять-таки мы видим, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после мытья лежал еще один день, как бы, да, а до мытья еще один день он лежал. У татар есть такой обычай, когда человек умирает, его один день держит. То есть, если он умер, ночью покойник лежит, потом только на утро его хоронят. Сейчас мы, как хазряты, начали вносить изменения в эти вещи. То есть, всю жизнь татары ждали один день, всю жизнь так было. Мы более грамотные сейчас, да, молодые, много знаем. Мы все поменяли. Если умер человек, мы его в тот же день сейчас хороним. Через час-полтора, там уже 2 часа, уже быстренько хороним, потому что есть хадис, где сказано: хороните своих умерших побыстрее. На самом деле, может быть, не надо было так делать. Может быть, надо было оставить вот этот обычай. Пускай он переночевал бы там одну ночь. Это было бы хорошо, чтобы родственникам собраться, попрощаться, осознать, потом проникнуться смертью, потому что когда покойник лежит у тебя дома, ты чувствуешь, что смерть тоже близка к тебе. Вот, может быть, это было бы лучше на самом деле, дорогие друзья. Поэтому сейчас, конечно, этот там побыстрее хоронить, конечно, это не я говорил, чтобы как бы не я это придумывал правила, но, возможно, это вот надо немножко тоже поправить, исправить. Вот это как бы тоже сунна, по сути дела. Посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Может быть, оно, как делали наши отцы и деды, может быть, оно было правильнее. Вот таким вот образом, дорогие друзья, скончался посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Такие были у него последние дни жизни. Я советую вам прочитать, где-то найти литературу, есть она, почитать поподробнее, потому что подробно рассказать не получается, но это очень важно, чтобы ощутить вот это состояние. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.